Кадерле kitap okusулар һәм kitap укымаусылар. Бuna biz sizin белән kitap нәшриятының фирменный иң шәп магазинында. Бұл безнең Өфебездә генә түгел, бөтә Башкортстандагы kitap сөючеләрнең иң яраткан урыны. Һәм мин инде әлбәттә ошо матур kitap магазинына интестә, оның бына ошо мөешенә киләм. Чөнки монда карагыз әле, күпме минең якын дусларым, күпме минең каләмдәшләрем, өлкән агайларым, апайларым һәм бүгенге көндә кулга кул тотышып эшләгән каләмдәшләрем. Уларның хезмәтләре, хайланма әсәрләре бuna күреп торасыз. Бuna монда ошо хайланма әсәрләр өлгәсендә карады миңа охшаган мин шулай бик матур икән ул, карады. Бер уйласаң әле караганда юк инде. Тишекле таш дип аталган икән бу китап тишәгез. Бұл инде кадерле дуслар, истә сер түгел. Гадәттә диңгез буенда матур ташлар яйрап ята. Бына шулар арасында бик эзләнеп йөрсәң, тишекле ташты табып була. Ләкин уны теләһә кем таба алмай, уны бары тик бәхетле кешеләр генә таба. Урыс теленә тәрҗемә ителгән менә бу китаптың исеме, китаптың түгел, атап әйткәндә андагы повестьтың шул бер бәяндың исеме Камушек с дыркой дип атала. Һәм инде бында урыс теленә тәрҗемә иткән ул инде Куриный бог. Ләкин безнең савыл барыбер тишекле таш, һәм уны бары тик бәхетле кешеләр генә таба. Һәм китаптың азагына оның авторы менә болай дип язып куйган: көлеп яшәгән кешенең күңеле таза була. Буны мин бик яхшы беләм, һәм сезгә дә, кадерле китап укучылар, һәм шул ук вакытта укымаусылар да ошо сүзне кабатлап әйтә алам. Көлеп яшәгез, бәхетле булыгыз, таза күңелле кешеләр, улар һәр вакыт озак яшәйләр.